Республикабыз үзенең иң зур бәйрәмнәренең берсен Конституция кабул итүен бәйрәм итте. Татарстаныбыз бу истәлекле көнне гадәттәгечә тарихи вакыйгаларны искә алып, бүгенге көндә илдә тоткан урынына күзәтү ясап, башкарылган эшләренә бәя биреп каршылый. Конституция илнең төп законы, кешелек дөньясы шул законнарга таянып, җәмгыятьтә яшәргә, эшләргә, гаилә корырга, укырга, сәламәтлеген кайгыртырга, ял итәргә тиеш. Не будете возражать, если примем закон о Дне Конституции Республики Татарстан, об объявлении этого дня праздничным днем. Татарстан ул чакта үзенең конституциясын яңа баштан язып, киләчәген шунда күрергә дигән ният белән үзебезнең беренче президентыбыз Шаймиев Метевин Шарипулы башлыгында менә шушы конституция дөньяга килде. Бәйрәм көне булып игълан ителгән көнгә кадәр бик четерекле, кылдан нечкә, кылычтан үткән эш алып барылды. Ялгышырга хакыбыз юк иде ди белгечләр. Бик тә җиңелдән түгел иде. Анда төрле үсешләр бар иде. Төрле юллар мөмкин ачылган иде. Шул җөмләдән хәүф-хәтерле киләчәк булырга мөмкин иде. Конституцияны кабул итүе ул республиканың юнәлешен бик төгәл билгеләп куйды. Не было случая, чтобы мы не пришли к согласию. Кирәк вакытта, кирәк урында үз сүзеңне әйтә белүдә батырлык. Күңелеңдә шундый батырлык хисләре булганда, патриотик хисләр булганда, башкача яшәп була торган түгел. Башкача яшәү турында уйларга да ярамый. Чөнки әгәр дә без мискенгә әйләнсәк, мискен булабыз. Мискен кеше бәхетле була алмый. Ул үзен бәхетле тыя алмый. Конституция ул хукуклар җыентыгы гына түгел, ә үз өстенә җаваплылык та алу. Хукуктан башка Конституция шактый гына җавапчылык, вазифалар күтәрергә тиеш булды республика. Һәм менә бүгенгә хәтле ул тәҗрибә бик зур, бик көчле роль уйнап тора. Нәкъ менә Конституция икътисадның ныклы нигезе, дәүләт һәм җирле хакимият органнарының көйле эшләвен тәэмин итә. Безнең республика Татарстан конституциясе ул безнең өчен төп документ. Һәм бу конституциядә безнең муниципаль берлектәрләрнең бөтен функциялары, вазифалары бик әйбәт итеп яктыртылган. Бу конституция үзенең әһәмиятен беркайчан да югалтмый. Һәм менә елдан-ел менә шушындый үзенчәлекле заманада біз аның кирәклеген тагын да аңлыйбыз. Бәйрәм көне игълан итеп кабул ителгән Татарстан Конституциясе 7 кисәк, 4 бүлек һәм 126 маддәдән гыйбарәт. Мөршидә Җиһан, Ания Гыйбадуллина, Ире Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.